часа через 2-3 здесь все размоет. И эти лужи станут намного больше, что... Иртенге якта катырган булугына, бисте халкына машина белән чыгырга мөмкинлек бирәм. Көндез монда зур күлләвек диләр. Авылга илтә торган юлдагы күлләвекләрнең иң зурысы менә шушы. Күргәнегезчә анда резин итекләр белән кирсәң, тездән диергә мөмкин. Әгәр дә менә бу янәшәдәге кар иемнәре һәм кырдагы кар сулары агып төшкәннән соң, бу юлдан җиңел машиналар гомумән дә йөри алмаячак. Тадваленко Лаиш районындагы авыл буларак 60-нчы елларда барлыкка килгән. 90-нчы елларда аны Казанга кушалар. Юлы район балансында кала. Казанга нигездә урман аша менә шушыннан йөргәннәр. Былтыр янәшәдә яңа трак комплекс төзелә башлый. Йөк машиналары саны арта. Шуңа күрә нефть трубасына куркыныч тудыра дип, аның өчен җаваплы оешма элекке юлны яба. Осуществлено интенсивное строительство. Янәшәдә Брайт парк трак комплексы төзелә башлагач, магистраль нефть үткәргечләр аша күпләп йөк машиналары йөри башлады. Шуңа әлеге юлны ябарга карар кылдык. Бистәгә республика Уакташтан юл сала. Зиму прожили мы нормально. Кышны әйбәт уздырдык. Район хакимияте трактор җибәреп, юлларны кардан даими чистартып торды. Менә хәзер язын юл юыла башлады. Конечно, размоет. Юлны юа инде нишлисең, һаман йөреп торалар бит. Әле генә әллә туфрак, әллә тирес тиегән 3 КАМАЗ узды. Бу юлга Уакташны президент карары буенча Главтодортранс оешмасы салган. Ее по статье ремонт сделали, чтобы... Хәзер юл Казан территориясендә аны республика милки итеп теркәү өчен безнең оешманың оператив бүлегенә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Шул очракта юлны карап төзәтеп торачакбыз. Карта буенча юл Казан территориясендә исәпләнә, әмма шәһәр башкарма комитетында әйтүләренчә, ул башкала балансында түгел. Менә шулай ике арада хуҗасыз эленеп тора. Кышын карны Казан чистартты, без шуңа шәһәр белән элемтәдә идек ди халык. Язгы ташу олы юлдан аермасмы? Әлегә беркем әйтә алмый. Рания Абдрахманова, Марат Зәйдуллин, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.